Мәсхут абый, сезнең эш котлауланды. Инструменталистларга да бәй бирергә кирәк. Котлауланды дип, музыка, музыка инде ул. Аңлап була. Мин бик сукланып утырдым менә бу Арсанов, Раил белән Фәрит Винятуллин. Безнең авыз гармоннарында уйнадылар. Гармоннарына дип әйтеп булмый, төрле авыз уен коралларында уйнадылар. Димәк, егет изләнүшен, музыканы туя, ярата. Бу инде үзенә бер төрле иҗат җимеше дип атыйм мин. Бик сукланып утырдым. Ә Курайшы җегетебез безнең бик грамотный, нота белән уйный, композитор әсәрен уйнады. Шуңа күрә ә инде өлкән ике баянчыбыз безнең бик матур татар килләрен уйнап күңелебезне күтәреп куйдылар. Менә кайсылары үтеп китәрләр инде, бераздан әйтермен.